Бүгенге тапшыруның аеруча матур котлау сәламнәрен без яңа Терешка авылына юлларбыз. Якташларыбыз Халидә Хөснетдиновна һәм Равил Таһирович Кузяевлар үзләренең 55 ел бергә гомер кичерүләре, Зөбәрҗәт, ягъни Изумруд туйларын каршылыйлар. Әлеге күркәм гомер бәйрәмнәре белән аларны кызы Роза, кияүләре Валерий, кызлары Кадрия, кияүләре Амирхан, уллары Ирек, киленнәре Анна, оныклары Сергей, Ксения, оныкчалары Илья һәм Макар, оныклары Лилия, Рудольф, Ренат, Гөлшат, Дамир, кыдагылары Лидия Ивановна ихластан котлыйлар. Әлеге матур теләкләргә барча туганнары да бик теләп кушылалар. Ныклы гаилә ир-ат эшендә, хатын-кыз эшендә җылы учак, илһам чыганагы ул. Менә инде Кузяевлар гаиләсе дә 55 ел элек кабызган гаилә учакларын сүндермичә, бер-берсенә терәк булып матур яшиләр. Әти белән әниебез икәү бергә тормыш корып, ярты гасырдан элек җибәргәннәр. Шул гомер эчендә ни генә кичермәгән бу ике җан. 55 ел буена шатлыклары да, кайгылары да уртак булган. Тату гаиләнең мәхәббәт җимешләре булып, 3 балалары дөньяга килгән. Өчебезгә дә яхшы тәрбия һәм белем биреп, зур тормышка аяк бастырдылар алар. Өчебез дә үз тормышларыбызны корып, балалар үстереп, хәтта оныклар күрергә дә өлгердек. Авыл тормышы җиңел булмагандыр, ләкин алар бер кайчанда зарлануны белмәде. Һәр эштән тәм табып, тормышның кадерен белеп яшәделәр һәм яшиләр дә. Инде шул олы яшьләренә карамастан, бүгенгесе көнгә кадәр алар кышкырт мал-туар асырлар. Авырлыклар инде артта калды. Җиңдегез сез һәрбер киртәне. Бәхет, шатлык һәм куаныч белән каршылагыз һәрбер иртәне. Кадерлеләребез, бәхет таңы көлеп каршыласын, шат елмайсын һәр чак йөзегез. Тигез яшәп, тигез картайыгыз, тик муллыкта үтсен көнегез. Бүген әти белән әни инде күптән лаеклы ялда. Балаларының кадер-хөрмәтен күреп, матур гомер кичерәләр. Тормыш иткән вакытта төрле авырлыклар кичерсәләр дә, алар бүгенге тормыштан канәгать. Без барлык балалары, аларны шушы Зөбәрҗәт туйлары белән котлыйбыз. Киләчәктә дә исәнлек, саулык, тигез тормыш, безне гел шулай шатландырып яшәүләрен теләп калабыз. Әйе, арабызда ярату, тугрылык, сабырлык белән тигез гомер иткән, күпләргә илге булырдай мондый парларның булуы сөендерә. Аларга бүгенге көндә бәхетле булу өчен күп кирәкми. Бары тик 55 ел элек кабызган гаилә учаклары сүнмичә, балаларының һәм оныкчаларының күңел җылысын тыеп яшәү дә җитә. Рәхмәт сезгә, әти, әни, ярый әле икәү яшьлектә бер-берегезгә очрап табышкансыз, кавышкансыз безнең бәхеткә. Ашлар тәмле, әни кулы белән, йортлар ямле, әти тыны белән. Йортыбызның утын сүндермичә, яшәгез сез кайгылар күрмичә. Сез булганга әти-әни, нигезегез нурлы, сөйкемле. Адашканда һәр чак юл күрсәтеп, яныгызчы, йылдыз шикелле. Кадерле Халидә апа һәм Равил абый, насыйп кылсын бриллиант туйларыгызга да бергәләшеп җитәргә. Ә инде без соклану хисе белән бергә сезгә күз тимәсен дибез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Jırlı, üse ağladı.
Karışa kış yüzüdesin Bəxtiga ümülsün günügüz Bizinin uğuş sizge Karışa kış yüzüdesin